проектта ұстазлар бізді түрлі яқлардан ашып жіберділер. Мында шын мәғнәсінде профессионаллар эшләделәр. На этом проекте мы стали как группа намного сплоченнее. Алдым зур киңәшләр жюри әгъзаларыннан. Мин яңа дусларны таптым. Кыю булырга өйрәндем. Мин бу проектта үзем өчен яңа иптәшләр таптым. Мин бу проекттан үземә күп яңалыклар, күп яңа танышулар һәм тәҗрибә алдым. Мин бу проектта үзем өчен бик зур ачышлар ачтым. Мин бу проектта үземә ышаныч таптым. Бұл проектта минем дөньяга карашым үзгәрде. ТНТВ экраны рожа хәерле кич дип сәламлыйм сезне. Мин Гөлназ Сәфәрова. Димәк, яңа Йолдыз проекты башланып китте. Сез реаль егет кызларның йолдыз булу өчен реаль адымнарын күзәтәсез. Тиз, ләкин ышанычлы адымнар белән без инде финалга юл тоттык. Тиздән проектның яңа йолдызы булып кабынган бәхетленең дә кем икәне билгеле булачак. Әлегә әйдәгез йолдызчыкларыбыз белән күзгә-күз якыннан аралашуны дәвам итик. Героебыз Радик Шәрәфиев. Радикның сәләтле егет икәнен хәзер эстрада җырчылары да яхшы белә. Чөнки Радик иҗат иткән җырларны күпләр яратып башкара. Мәсәлән, Айдар Галимов репертуарында да Радик язган җыр бар. Кышын җырлар иҗат итеп, җәен комбайнда эшләргә яратучы Радик белән әйдәгез якыннан танышыйк. Ойнар сәлем барыгызга, без бүген Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылында катнашучыбыз Радик Шәрәфиевның янына килдек, йортын таптык, үзе белән күрештек кенә дигәндә, егет өйдә түгел икән, үзе автор башкаручы, җырчы, композитор булуыннан тыш тагын ул комбайнчы икән һәм комбайн янына килгән. Сагынган микән, юк микән, хәзер белербез. Дуслар, көчкә килеп җитте монда, белмим, монда да булмаса, кайтабыз да китәбез Радикның. Карыйга әле комбайннар безнең монда бугай. Так, Радик монда икән. Радик! Радик! Ау! Ого, кил әле! Монда икән, монда Радик, монда хәзер инде белербез. Сәлам Айбулат. Сез бит әле сыңгырак киләбез беткәнегез. Без башкорт вакыты буенча йөрибез. Ничә йөрисең монда син бит инде теге синтезатор каршында гына утыручы, музыка язучы кеше комбайннар янында ничә йөрисең? Ну, менә әйтәр бит әле, чананы яздан әзерләде бимме? Шуның шикелле мин дә монда килдем. Комбайнны көздән әзерлисең. Көздән әзерләйм. Монда ничә ел эшлисең инде син хәзер? 4 ел, Аллаһка шөкер, әкренләп кенә эшләп киләбез. Юк, син авылга кайткач гомән илһамланмыйсың моны, көйләр язмыйсың моны. Гел шушында гына киләсең моны. Ну, аны кине бит инде Казанда язып була. Шуңа күрә авылга кайткач монда әзрәк. Монда комбайн юк. Монда комбайн дигән шанат та бит бу синең комбайны. Әйдә, күрсәтәсең безгә. Әйдә, киттек, әйдә. Хәзер карыйбыз. Алдымы, юкмы? Радик, синең комбайнның исеме бармы соң? Ничек дип йөртәсең син аны? Ласточка. Монда Борис дигән иченди ласточка. Борис ул комбайнның исеме. Шуңа күрә бик зур сәлам җибәрәсем килә минем комбайнерыма, Борис Уткинга. Бик зур сәлам. Өйрәтте инде. Бик күп әйберләр өйрәтте. Менә 4нче ел шушы комбайнер белән бергә эшләп киләбез. Күп әйбер гайрәте дисең, гитарада сикереп биргә. Кая ничек? Күрсәтәләр ничек менә бу гитарада синең әйдә киттек. Ана, менә байтыр ике аякны башы иттереп тагын ничек әле ул? Ике аякны күтәреп, ике аякны ике Менә ансын инде теге җыр вакытында эшләп була. Шулай менә. Ну, шул әйберләргә дә шул Борис ау өйрәтте инде, әйме? Әлбәттә. Менә моннан сикереп өйрәнгәнсеңдер әле. Менә бу баскычтан инде. Менә баскычтан сикереп кенә йөрибез. Анда вакыт юк. Сине монда гомумән кем урнаштырдысың шушы эшкә? Мин кичкенәдән шул комбайнерларга карап, помощникларның теге кол селтәп китүләрендә без бит ел кырында торабыз, шулай кол селтәп китүләренә карап, үземдә шундый теге помощник булып буласым килде инде, әйме? Бу балачактанмы инде? Бу балачактан инде. Шуннан күп кеше теге космонавт булырга, президент булырга хыяллана. Радик безнең комбайнчының булышчысы булырга хыяллана. Әйдә, салкынмы да Радик, кайтабызмы, юкмы? Хата комбайнны ябам да. Давай, көтәм мин сине. Ладно, давай. Җәмәгать, без Шәрәфиевлар гаиләсендә һәм менә шундый мул табыннар белән каршы алдылар. Сезнең бит инде ике малай, шулай бит? Алсапа, теге булышалармы кухняда, анда аш бүлмәсендә берәрсә теге савытлар юышырга, идәннәр юышырга бәлки анда? Алай бик теге кичерәк вакытта булышалар иде. Хәзер мин аларны күрмим дә бит инде. Аларны без менә сагынып көтеп алабыз инде җомга көнне әзерләп,
пішіріп, якшәмбі күні ызатабыз. Мен аларын алай кухняда Кухняда bir hünərlər var, aşağıdır indi, oyma. Алар инде казанда үзләре пішіріп ашыйлар. Менә шунысы җиткән инде. Radik, eng birinchi pishirgan bir нәрсә булды sening? Әлбәттә тәбә. Тәбә? Шултым анда да әле әнидән шалтыратып, әни карале монда нишәрә кирәк әле, монда май саласы бит әле. Шуннан соң менә. Безнең бит инде балалар теге бик кухняда алай кайнашмадылар, чөнки бит безнең әби бар. Аларны мәктәптән кайтышка тәмле чәйбәләр, кыймаклар пешереп, әбиләре шулай көтеп торадыр инде гел. Менә шуңа күрә ул яктан аларга бик рәхәт булды. Firay апа, иң яраткан ризыгы нинди Радикның яраткан ризыгы? Нәрсә дип тә әйтергә белмим әле улым җаным. Менә нәрсә жарата, кыймак та жарата, исмакларны. Менә ашы белән жаратмый әле улым. Менә аш мәгәстә булмый бит ул әле. Күзикмәк кысты бу яратадыр индеме? Күзек нә жарата башы ул. Менә пицца дигән нәрсә жарата ул тагын. Ансын пешереп ашатасызмы соң пиццаны? Инде пешереп ашадым инде. Буларны кичкенәдән пешереп ашаттым инде улым. Яни кешкә киткәч, гел буларны карап, кашап, чәй куеп, шулай ашаттым үстердем инде. Минем әби биктән биктер кабартма пешерә. Менә шулай кесем килгән иде. Кабартма. Иң беренче чиратта әбинең кабартмасын мин бик яратып ашыйм. Менә яра бер качан Казанга килгәндә биң кабартмасын кыстырып килерсең, әмма безгә дә. Менә теге тагын һөнәрләр күбрәк иҗади яктан бит инде шулай бит. Менә җырлар язаның кайсыгыз әйтәләр? Җырлар язганның кайсыгыз беренче күрепме, сизепме алдыгыз, тыңлаттымы ул берәрегезгә сезнең? Кайсыгыз әйтә? Иң беренче миңадыр инде. Иң беренче миңа. Миндә аны язга чук сразу белмәдем. Менә шуннан җыр булып илгергәч кенә ул миңа тыңлатып карады инде. Менә әни ничек мин шуны мин инде аптырадым. Ничек инде үзен яздыммы дип инде. Ышанмадым да инде. Шуннан алга таба китте инде нәрсә, әйме? Менә Икенче шулай. менә хәзер инде бик күп бер кешегә сер түгел, шулай бит. Шундый таралган җырчылар җырлый бит инде, мәсәлән, Айдар Галимовның хит җыры, Радикның язган җыры. Менә шушы әйбергә ничегрәк карыйсыз, Рашид абый, теге ышанып бетәсезме, горурланасызмы, ниндирәк хисләр? Инде шулай Айдар Галиевлар да, шуны танылган җырчылар да Радикның җырын җырлагач, шансы горурлык бар инде. Юк түгел. Менә шушы проектта катнашканын каян белеп алдыгыз, Алсу апа? Проектта катнашканын мин әле аның беренче съемкаларга баргач кына белдем. Баргач кына, әйме? Баргач кына анда да абый әйтте әле, Радик кая дигәч, кайттыма дигәч, Радик юк съемкаларда дип. Менә шундан гына белдем, ул әйтмәде дә, финалга теге үткәнен дә әйтмәде. Әйтмәдеме? Юк. Радик, үзеңнең катнашканыңны нәрсәгә әйтмәдең әтиәнеңә, әбиеңә? Минемчә менә алдан ирешмичә ниндидер үткәнне, үтмәгәнне гомумән минемчә аны кирәк түгел әйтергә. Нәрсәгәдер ирешкәч кенә аны әтине шатландырып әйтергә минемчә. Менә шулай әйткәч анарсын сөендегезме, шатландыгызмы, Рашид абый? Шатландык инде. Менә шушы сәләте аның, җырлау сәләте, көйләр язу сәләте, шушы иҗади сәләт кемнән күчкән микән аңа? Кайсыгыздан? Шунда утыручы. Ике яктан да күчкәндер инде. Сез дә җырлыйсызмы? Мин дә җырлыйм. Рашид җырлыйсыз? Соңрак кына җырлый башлады. Минем әти, әни менә алар җырлап, әти гармоннарда уйнап. Абыйлары бик матур да уйнаyan. Ике абыйым бар, алар икесе дә баяннарда уйныйлар. Менә сезнең нәселдә әле җыр язучылар бар идеме әле? Көй язучылар, композиторлар, автор башкаручылар, Радик шикелле. Юк, менә беренче. Андый беренчеме? Безнең минем әтигенә җырлар җырлаганда үзе чыгарып, менә шул җыр сүзләрен шулай итеп җырлый торган ие. Радик, кемгә охшаган син шушы яктан? Менә иҗади яктан. Иҗади яктан мин инде теге иң беренче конкурсларга әни йөрткәч, мин әни ягыннан тартылганмындыр дип уйлыйм. Ләкин әти дә кушылгач, менә ике нәсел бергә кушылып, ниндидер менә шундый кеше килеп чыккандыр бәлки. Радик, менә син бит инде композитор хәзер, әйме? Әтиәнеңә багышлап яки инде авылга багышланган җырларың бармы синең? Булмаса, исәп бармы язырга? Әлбәттә бар, әлбәттә. Ул турыда уйланып йөрим. Барса шигырьдән тора. Әгәр менә минем күңелемә торган шигырь була икән, аны әлбәттә көйгә салырга бик җиңел. Бик матур гына сөйләшеп утырасың монда, әйме? Әтиәниләрең каршында. Әйдә бәлки синең бүлмәңә чыгып сөйләшеп алырбыз. Без киттек, әмма шәйләр ишә торыгыз, ярыймы? Керәбезме? Монда синең иҗат итә торган бүлмә инде, әйме? Нәрсәләр бар монда? Әйдә менә бу яктан башлыйк. Менә монысы синтезатор. Синтезатор, шушыңарда күп җырлар тудымы инде синең инде? Ничек? Юк, бу синтезаторда мин уйнарга гына өйрәндем. Ага. Җырлар туды минем менә бу гитарда. Менә ул. Теге русча әйтмешә, вот она, родненькая. Шушыңарда инде, әйме? Яра без моның белән әле соңрак нәйтербез, уйнап алырбыз. Гитар янында ук тора синең кубоклар, аңлатып кит әле, бу каян алган, нинди кубоклар? Бу созвездие йолдызлык кубоклары, Этне, зональный турлар, Казандагы турларда үткән шул.
Әлі мұнда Яңа Йылдыз проектында жеңген деп тағын бірісі жетмейін дей ме? Шылай ма? Тегендей мындай конкурсларда катнашалар балалар. Шуннан теге кичерәк вакытта урыннар ала алмыйлар, шуннан кайтканда борчылалар инде, аннан соң хатынга да мен әйтәм, нәрсәгә булай иттереп җиртәбез инде дип. Алар борчыла бит инде. Үсә торгач, күрсәтешкәч, инде аннан соң инде менә шулай урыннар ала башлагач, уже күңелле булды инде. Менә монда утырасың да син димәк име, көйләр, җырлар язасың, шушы урын инде буймы димәк. Менә шушы урында компьютерны кабызам да, сүзләрне куям да үз алдыма. Һәм иҗат итәсең. Ничәгә якын җыр туды шушы урында? Якын чагына. 20-дән артыкмы? 20-дән артык. 20-дән артык 30-га якын менә шулай дип әйтсәк, яхшы булар име? Киңәш бирәм инде мин, монсы матур булган, монсын ничектер сүзләре шабытмый дип, шулай шундыйрак киңәшләр инде. Үзе язган җырларны бер икесен тыңладым. Бик матур җырлады. Ул элегрәк озын җырларны җырлыйдыр я, бала вакытта. Бик моңлы матур җырларны. Менә хәзер шундый җырлар җырламыйлар, шул кызым җаным. Тагын нәрсәләр булды шушы урында? Менә шушы урында, менә шунда утырып, телефонны менә монда куеп, проектка беренче турга мин видеоны төшереп җибәрдем. Үзем язган җыр иде ул, төштәге сөю дигән, сүзләре дә, көе дә. Димәк, Яңа Йылдыз проектының жюри әгъзалары иң беренче тапкыр сине шушы ракурста күрделәр инде, менә шулай. Әйбәт. Син әле көйләрдән тыш әле шигырьләр дә язасың димәк, име? Әйбәт. Менә монда беләсеңме нәрсә күргәнем? Кара, менә монда белән шушы Мишка, син шушы уенчык белән шушы аю белән йоклыйсыңдыр инде бергә кычаклашып булай иттерәбез, име? Юк, бу Мишка белән минем әби йоклый. Аны син белән үзе язган көй. Мишканың үзе язган көй күрәсең. Радикның бүлмәсендә үзе генә түгел, хәтта уенчыклары да автор башкаручы композиторлар икән. Җырларын җырчылар җырласалар, ул бик шатлана инде аңа инде. Менә шушы уенчыкны, шушы Мишканы бүләк итерлек кеше бармы әле ул? Әлегә юк. Әлегә юк. Шуңа күрә, хөрмәтле Заркас Сергейлар ителә, төп бүләк әлегә Мишка, әлегә аючык буладыр инде Мишка булгач. Һәм Радик Шәрәфиевтан сезгә бер матур җыр. Беләсеңме нинди җыр ишетәсе килә минем? Айдар Галимовның җыры. Ул инде аны бик күпләр белә хәзер радионы ишетмәүчеләр авыртмады миңа. Авыртмады. Ничегә ул бер гомер арасы. Киттекме? Киттек. Бу буран шул кадәр көтелгән, ал җитте дөньяның карасын, йөрәктән йөрәккә ераклык, кайчакта бер буран арасы. Бик кичә булган күк бүген, түбәдән һәммәсен керт күмгән, жәлләмә адашты дисәләр, бу буран шул кадәр көтелгән. Бер гомер арасы ялгышлар, кул сузсам җанымны пешерә, буранда җәйләрдән җылыра. Бәгъре ишегән кешегә, бер гомер арасы ялгышлар, кул сузсам җанымны пешерә, буранда җәйләрдән җылыра. Бәгъре ишегән кешегә, буранда җәйләрдән җылырак, бәгъре ишегән кешегә. Менә җәмәгать, белмәгән булсагыз белегез, әлеге җырны шушы егет иҗат итте, Радик Шәрәфиев. Профессионал педагоглар командасы бүген конкурсантларга нинди киңәшләрен җиткерде? Карыйбыз. Прошу вас. Я просто трогаю всех, извините. Я за всегда естественность артиста. Я не очень люблю, почему ислам оказался на проекте, почему мы его вернули. Мне очень нравится его какая-то сдержанность.
Ведь не обязательно шуроваться жестами, как ветряная мельница. Где это написано? Вопрос, если это трогает, если это работает, вот, допустим, в вашем случае, да, вам нужно были руки добавить, потому что у вас темперамент, вас прорывает, вам нужны еще руки. В относительно ислама, я не уверена, что он будет вот сейчас руками размахивать, вам будет от этого лучше. Вспомните про себя огромное количество артистов, которые просто стоят перед микрофоном, без балета, без всего, просто с гитарой, но делают колоссальные вещи, что зал встает. У вас что вы думаете? Жестикуляция, опять же, важна очень, именно сам посыл руками тоже важен в таких действиях. Согласна, но тут знаете какой момент? В случае ислама здесь важны ракурсы. Ракурсы. То есть у нас есть еще понятие еще ракурсы тела. Мы можем стоять на месте, но корпусом чувствовать. Да, совершенно верно. Поэтому, ислам, давай, сейчас будешь петь свою песню. Иди сюда. Парам-пам-пам. Хорошие у нас новости. Да. Здесь желательно двое молодых людей. Задача твоя – это препятствие, это преодоление. Знаю, черт знает, что в нашей жизни, что происходит. Ты должен их покорить, ты должен их захватить на свою сторону. Своя сторона, к примеру, ну вот я беру этот стул, вот это, и при этом ты поешь. Чтобы они вдвоем перешли на эту сторону. Ясно? Ты берешь канат, да, и поешь песню, и тянешь их к себе, чтобы они перешли вот эту границу. При этом ты помогаешь себе корпусом, ты ломаешься, ты делаешь интересные ракурсы, потому что у тебя, по сути, модельная фигура. Если ты будешь делать такие ракурсы, ты будешь прекрасен. Тебе не надо размахивать руками и отметать мух. Это хорошая, сдержанная фактура. У тебя диапазон голоса, да, небольшой, но в нем тоже есть своя прелесть, есть свои краски. И ты имеешь полное право на свой особенный голос во Вселенной. Просто сейчас надо, чтобы нам помогло тело. Сейчас ты работаешь только головой. Знаешь, когда у человека закапывает, он только... А мне нужно, чтобы ноги, допустим, ты уже закрепил, но нам нужно еще тело. Чтобы оно... Видишь, как это красиво стало? Уа! Чидиш, пам-пам. Да? Все. Значит, ваша задача, сюда чуть-чуть, сюда чуть-чуть, сюда чуть-чуть, ислам. Вот это начало песни, задача и взять в себе. Да? Ну, как бы зрители, не знаю, кого угодно. Да? А ваша задача – нет. Мы его не пустим. Тянете туда. Хорошо? Готов? Готов? О, уже лучше. Ага. Тяни, тяни, тяни. Давай, давай, давай. Давай, давай. Во, отлично. Ракурсы какие у нас. Давай, давай еще. Это халтурка. Я тоже так могу собирать веревочку-то. Твоя задача их туда взять. Вот так, как ты держишь, взять. Я тоже так могу. Я уже тут. Извините. Это нечестная история. Хорошо. Ну, давай как-то по-мужски. Сделаем ее честную. Настройся. Представляй своего родственника. Помнишь, да? Не получится без родственника. Это волшебная история. И ломайся, чувствуя свое тело. Давай. Давай, давай, давай. Чуть-чуть, давай, тащи, чуть-чуть, хотя бы миллиметр. Давай, давай, давай. Давай, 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 любой ценой, давай. У тебя последнее выступление, у тебя нет выхода. Давай, парься. Ты это можешь. Еще, ты можешь. Давай, давай, давай. Еще. Давай, давай, они устанут. Тащи. Куда ты пошел? Да, давай. Давай. Осторожно только. Еще. Давай. До конца. 3 минуты длится песня. Еще. Давай. Они устанут. Давай. Пой. Только словом. Давай, еще. Еще немножко. У него нога. Вау. Как ты себя чувствуешь? Стоим все.
Как ты себя чувствуешь? Рассказывай, Ислам. Очень бодро себя чувствую. Как будто сыграл за инструмент по футболу. Ты же футболист? А какого фига ты вот тут? А ракурсы-то какие? Девки, да, красивые? И так стоит, и так стоит, и вот так стоит, и вот это. Тело-то классное. Ну, а вы что чувствовали, уважаемые преодоления нашей жизни? Сильный, да? Молодец. Теперь то же самое. Давай споем. Вот с этой вспоминай всегда. Спасибо. Вспоминай, только не убираем далеко, нам еще пригодится. Вспоминай всегда эту веревку. Прям вот вспоминай, как ты это делаешь. Вспоминай, как ты все вытаскиваешь. Оставь себе эти ощущения. Зафиксируй в корпусе обязательно. Тебе это поможет. Начинай петь сразу. Еще. Допустим, пока так. Давай, выходи из этой коробки, выходи, вот, пока так, да. Да. Да, потом причешем, ничего, еще. Гениально. Какой звук-то? Ислам, я думаю, одна из основных над ним работы, это то, что нужно привести порядок тела, потому что корпус помогает петь так, как это нужно сделать. Мне нужно, давайте возьмем 5 человек, можно прям первый ряд, вас 5, и встаньте, пожалуйста, спины вот здесь вот. Но давайте чуть поближе ко мне, то есть дальше от столба, чтобы растянуться чуть подальше. Все, стоп, в один ряд, да, в один ряд. Чуть подальше, то есть крайние сделайте полшага в стороны, крайние ребята, ага, чтобы растянуться побольше, ага, хорошо. Пока можете повернуться ко мне. Что будем делать? Вы будете такой первой группой, нам нужно поработать с посылом. У нас есть ребята, к которым мы сейчас будем обращаться, они будут стоять спиной. Мы направляем руку. С этой позиции будем работать. Выходим сюда по одному. Выбираем себе человека, с которым будем сейчас общаться, но он при этом стоит спиной. И направляя к нему руку, обращаемся к нему. Эй! Эй! Важно, когда вы понимаете, что обратились к вам, вы поворачиваетесь. Если вы понимаете, что не к вам, то вы стоите. Одолжение друг другу не делаем, то есть специально поворачиваться не нужно, чтобы кто-то, словно кто-то вас позвал. Просто ждем, пока позовут именно вас. Угу. Пробуй. Вы поворачиваетесь, руки, пожалуйста, опустите вниз, повесьте вдоль тела, то есть не зажимайтесь. Кто будет первый? Хорошо. Угу. Пробуем. Просто выбери любого и просто рукой направь в него звук, как будто окликая, эй, да. Такое вежливое эй, это не типа эй, да, а это такое вежливое эй. Угу. Эй. Молодец, отлично. Все, следующий. Эй. Почти. Двое, потому что был такой немного в направлении правильном, но не точечный. Выбери кого-нибудь еще, пожалуйста, попробуй еще раз то же самое сделать. Вы не подсматривайте. Эй! Молодец, но было хорошо при этом, было хорошо. Просто еще очень... На самом деле здесь находиться сложнее, чем там. Потому что сейчас все это попробуете. Там кажется, что окликнуть человека очень сложно. На самом деле почувствовать, что обращаются именно к вам, гораздо сложнее. Ну, молодец, все было хорошо. Давайте кто-нибудь следующий. Угу. Эй! Супер. Следующий. Да, конечно, сейчас потом поменяемся. Эй! Молодцы, ребята. Эй! Хорошо, но можно еще раз попробовать? Потому что посыл был хороший. Только
я бы попросила сделать его немного, тут неправильное слово уверенным, скорее спокойным. Не как будто какое-то одолжение. Пожалуйста, послушай меня. А на равных. Понимаете, о чем я говорю, да? Угу. Пожалуйста. Эй. Вот, лучше, лучше. Только еще стараемся не тянуться, да? Что важно, не тянемся. Не эй, а эй. На равных. Угу. Давайте. Эй. Тогда рукой помогаем. Угу. Давай, да, еще раз вместе с рукой. Эй! Хорошо. Эй! Ну, как бы... Пожалуйста, попробуем еще раз. Более точечно, да? Можно не так объемно, не так громко, не так низко, но более точечно. Как будто вот мы же рядом стоим, да? Лучше, лучше. Сейчас было гораздо лучше, потому что сейчас было точечно. Мы же сейчас, да, не с большим залом. В случае большого зала это работа с большим объемом. Мы сейчас выбираем конкретного партнера. Все хорошо, да. Просто я уже говорила, что почувствовать иногда сложнее, чем окликнуть. А теперь давайте, пожалуйста, встаньте обратно на свои места в шахматном порядке. Все же прошли у нас, правильно? Я случайно не пропустила никого. Скажите, пожалуйста, свое впечатление те, кто стояли спинами. Вот те, кто слышал и повернулся. Это было, вот кто прям четко понял, что позвали его. Было такое, да, прям четко понимали. Что по ощущениям это был такой за звук, при котором ты четко понимаешь, что обращаются к тебе? Просьба. Да. Угу. Долетел звук. То есть иногда бывает такое, что мы понимаем, потому что к нам словно обратились словесно, а иногда бывает, как будто нас звуком потрогали по спине. Варианты и те, как бы они правильные. Тут еще важно, да, слышать, понимать и чувствовать. Это касается, да, и работы со зрителями. Работая со зрителем, мы принесли что-то, что хотим ему показать, рассказать, да, историю какую-то, и мы ей обмениваемся. То есть это такой же диалог, чтобы нас услышали, но и чтобы мы услышали. Да? Мы не закрываемся же от зрителей, мы же для них работаем, без зрителей. Что за артисты? Эльвира, Исенмесис. Очень приятно с вами познакомиться. Эльвира очень талантливый исполнитель, красивый тембр, есть понимание текста, понимание звука. Бәхетімні таптым деп, бар дүнияға айтар идем. Көңілімде құяш балқый, мен сенікі көптен инде. Ізлеп таптың, қоя үрдің, сені генә күткәнмін бит. Арабыз ерақ болса да, кешерер біз барсында. Бәхетім, мәхәббәтім, шулай құшқан язмыш бізге, бірге болып жаным бірге. Бәхетім, мәхәббәтім, шулай язмышымны, күтем бізнің қауышуны жаным. Давайте остановимся. Давайте. Мне очень понравилось. Спасибо. Очень красивая песня, очень мелодично. Ваш голос, он звучит в этой песне, прям вот раскрывается, потому что это ваша песня. Вы написали ее, вы знаете, где вы звучите, где вам удобно. Хотелось бы, чтобы ваши нотки низкие тоже были озвучены. Единственное, над чем бы я поработала, это на соединение регистра. Есть проблема в переходных нотах, и плавное голосоведение еще пока страдает. На самом деле, когда мы поем, и вдруг чувствуем, что нам тяжело, многие говорят, все мне высоко, все это не моя тональность. На самом деле там просто порог, порог переходных нот. Очень аккуратно его проходим и выходим на верхнюю нотку. Чтобы вот этот порог сгладить, можно делать зевки сверху вниз, да? Прям вот. Прям сверху. Зевнули издалека. И вот этот момент, где вы переходите, да, прям замедлить здесь
и пройти. Прям. И до глубины уйти. Еще. Только зевком это надо. Не просто а прямо зевнуть, прям позевали. Да. А теперь снизу только. Снизу вверх зевок. Нет, переход услышали? Дрынс. Представляете, что капюшон какой-то одевать, да? Поехали. Вери мои рекомендации пропевать переходные нотки в медленном темпе на разные гласные и соединять регистры. То есть еще не выровнен диапазон. Расслабим шею. Расслабим. Мяу! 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 И постепенно переходите на верхний регистр. Мяу! Еще. Мяу! Соединяя зевком. Мяу! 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 Что у вас котенок такой? Мяу! Мяу! Такой, знаете, вредный кот, который сидит вот громко вот этот на весь двор он. Угу. Мяу! Вот еще прям. Мяу! Так это вредная кошка. Мяу! Помогите, спасите, да? Расслабили шею. Представили кот, который сидит на заборе в мороз. Такой, знаете, он распушился, чтобы было теплее. И сделаем с расслабленной шеей вот с этого звука. Еще? Еще. Кот не говорит мяу. Да, что-то скрипит. Еще? И выше. Еще выше черпаем. Еще. Еще. Снизу черпаем. Еще. Ну, кот. Во. Хорошо. Надо помяукать и вот эту ноту промяукать. Хорошо? Да, хорошо. Все. Мы на этом сегодня заканчиваем. Спасибо большое. Если в песне попадется проблемная нотка, она не будет знать, как ее спеть. Либо снизу, либо сверху. И будет постоянная проблема, если это не проработать. Тапшырыгыбызның тагын бер героинда кунакта булып, аның иң якын кешеләре, әнисе, бер туган апасы, әбисе белән танышып кайттылар. Ильяс Минхаҗевның гаиләсенә рәхим итегез. Yok dostlar, men sizni әлеге йортлар белән түгел, проектыбызның чираттагы катнашучысы белән таныштырам. Ильяс Минхаҗев, ул һәм аның гаиләсе белән якыннанрак танышыйк. Киттек. Привет, нихәлләр? Ассаламу алейкум. Әйдә җырлап каршыла, мине тегесе митин яңа йолдыз шуңа күрә. Ассаламу алейкум дип бирәбез, кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын, ва алейкум ассалам. Ильяс Минхаҗев. Ильяс, кирсәм буламы, устан буламы? Әлбәттә була, була. Я Ильяс, нәрсәләр белән таныштырасың? Нинди кызык әйберләр бар? Менә монда мин шундый шушы матур плакатка күзем төште. Бу синең апаң, име? Әйе, бу минем апам Айгөл. Без аның барлык җиңүләренә шатланабыз, гөрләнәбез һәм дә монда стипендия правительства Российской Федерации. Менә нинди кешеләрнең энекәше икән син, име? Әйе, менә дөрестән шатланырга, гөрләнергә кирәк. Монда синең бүлмәме? Әйе, минем бүлмә, рәхмәт. Әйдә, рәхмәт. Ильяс, монда килеп керүгә, күзләргә шалына шу әйберләр. Хәзер сорыйм, хәзер кызыксынам. Нәрсәләр бу? Сөйләле миңа. Монда нинди генә конкурста катнашмадым мин. Москва, Бугульма, Транзит, Созвездие, Йолдызлык, След отличников. Һәм беләсеңме, буларның иң кадерлесе менә будыр инде, име? Әлбәттә, шунысы. Менә монда түбәтәйләр, син шулай ук җыясыңмы әле түбәтәйләрне? Мин әле мөнәҗәтләр әйтәм. Мәштәрәк килгәндә шушы бу иң мин яратканым шушы нәрсә. Шулаймы, әни өчен нәрсә? Алып бирсәм. Алып әйдәп күрсәт. Нәрсә, Ильяс дигән мәле анда? Бу ручная работа. Шулаймы, үзең тектең? Бабам биргән. Шулаймы?
Җәмәгать менә шундый мул өстәлләр белән каршы алдылар безне. Инде беренчедән сезгә барыгызга бик зур рәхмәт әйтәсе килә шундый мул табыннары. Менә без кергәндә Ильяс теге кергәндә моңланып, шайтыр дип җырлап йөри. Гел шулай нервыгызга тияме ул сезнең әйтегез әле. Гел шулай җырлап йөри. Мен инде кай вакыт улым бар инде авылга да кайтып анда зирәк җырлады. Эскене елы тигәл дип әйткән чакларым була, җырлап йөри. Ирдә дә ванда җырлый, йоклый белмәсендә җырлый, гел җырлап йөри. Менә аның беренче тапкыр теге җырга сәләте бар икәнен каян белдегез? Менә Ахат абый, сез каян белдегез? Ну, аның әти-әнисе, әниләре белән минем машинага кирип утыралар, әниләре. Апай белән ике кызым инде. Постоянно җырлыйлар. Менә әкрен генә барам, тыңлап барам инде. Берсен бетерәләр, икенчесен башлар инде, барлар җырлыйлар шул. Ну, әниләренә килгәндер инде күрәсең. Сезнең гаиләдә тагын кемнәр җырлый? Менә теге Ильяс кебек профессиональләр. Профессиональный җырлаучы безнең бабай бар иде, мәрхүм. Менә минем бабай инде. Менә ул нык җырлый иде. Менә күрәсең шуннан күчкәндер инде. Сез алайса иҗади нәсел инде. Иҗади нәсел. Менә Яңа Йолдыз проектында катнашканда, теге телевизордан күрсәткәндә ничек дулкынландыгызмы караганда? Бик дулкынландык. Мин һәрбер чыгышыннан аның аңарына күбрәк дулкынланып карыйм, каушыйм, теләкләремне теләп, һәр вакыт бүлмә буенча да йөргән мөмкинмен. Ну, үзең карамадың инде. Мен үземне алай карарга яратмыйм. Ул дөрес түгел инде миңа калса, чөнки син үзеңне со стороны карарга тиеш. Бәлки берничә көннән соң мин карармын үземнең чыгышымны. Вакыт җиткәч. Ләкин булай теге кешеләр каршында, кешеләр белән бергә карый алмыйсың инде, әйме? Юк, карап булмый. Ул психологически авыру. Сез бергә карадыгызмы, барыгыз да бергә? Сез дә килгәнегезме монда? Сез дә. Менә анда бит инде менә теге миңа һәрбер кешедән сорыйм инде. Шундый мизгел булды теге ахырдан, әйме? Икәү генә калдылар. Ильяс, менә андый ул вакытта нәрсәләр кичердегез? Ахат абый, менә сез нәрсә кичердегез? Минем күңел йомшак, конечно, сразу минем күзем яшь ага инде. Просто жаллыйм балакайымны. Тырыша инде. Менә аннан соң җиңгәч теге аңайтылар бит инде 4нче номер алга таба уза дигәч. Айгөл, шатландыңмы? Әйе. Гел бабай әйтмешләй, чын күңелдән сөендем апайым өчен, чөнки белмим ул ничек сөенгәндер. Без менә гел нәрсә эшләп, без нык сөендек инде гаиләмдән бер. Бездә кычкырып теге ура дип бер-беребезгә теләкләр теләп шундый. Ул сезгә әйткән идеме алга таба узуын, яки инде телевизордан карап калдыңыз? Юк, телевизордан карап калган, мен әйтмим. Әйтмәдеңме ни? Юк, әйтмәй. Әйтмәде. Ахырга хәтле сер итеп сакладымы? Алайса сезгә тагы да башканы әйтмәде. Алайса сезгә тагы да нирәк булган индеме? Бала чакта нинди де Ильяс? Мәктәпләрдә сугыша идеме? Ул аның менә беренче теге андай сугышып йөргәнен, тәртип бозганын, замечание алганын мин бик хәтерләмим. Хәтта елаганы да хәтерләмим. Ул нидер гел җырлыйдыр. Ул бәләкәй вакыттан ясәдән кайткач, бердән-бер телефон иде, урындыкка басып, башта мин анда җырлый, арып бетәем дә, бар әбиләргә шалтыратыр дидем. Номерны җыеп бирәм дә, идет надыр әбиләрне шалтыратырга, телефонда җырлый. Әни дә әйтәдер, кызым телефонны куям да, эшемне эшлим. Килеп карыйм, ул һаман җырлый дип. Ул җырлый. Менә хәзер бит инде 21нче гасыр, Instagram заманы. Instagramда бармысыз, Гүзәл апа, Ахат абый? Барып торасызмы? Группасы белән репетиция вакытында карап торам. Аларга да уже шунда куям берәр ни булса, улытка булса куеп, аларга поддержка ясыйм. Крем. Сез әле ашыйтырыгыз, җатырыгыз име? Без хәзер Ильяс белән барып аерымга сөйләшеп алыйк. Хәзер барбер теге начар яклары юк дисез име? Хәзер эзләп карыйбыз. Яме? Ильяс киттекме? Ильяс, сөйләп җибәр әле үзең турында. Гомумән менә шу теге җырлаудан тыш тагын ниләр белән шөгыльләнәсең? Мин Газов исемендәге Татарстанда беренче татар каэстр солисты. Бүгенге көндә безнең 40тан артык җыр бар. Каэстр бар. Концерт куябыз бүгенге көндә. Әйт әле, теге бүгенге көндә бик күп чыгыш ясап йөрисезме шул төркем белән? Әйе, атнага бер дисәм ялгыш булмасын. Ялгыш булмаса. Син музыка коллективында укысың бит, әйме бүген? Укып бетердең, әйе. Ни өчен шушы музыка коллективын сайладың теге? Бәлки инде консерватория яки башка теге вокал буенча укырлар бар бит инде. Ни өчен нәкъ шушы музыкаль коллектив? Ни өчен шунда дигәндә, мин 9-дан соң киттем бит инде. Консерваториягә сразу кирип булмады, чөнки яшь буенча яшь булдым. Ник именно музыка яклап, чөнки минем күңел тарта. Мин җырсыз яши алмыйм. Син балачактан бирле хыялланасың инде җырчы булырга? Әйе, Садиктан бирле. Садиктан бирле. Син бу башка теге һөнәр үзләштерергә башыңа да китергәнме юк инде? Юк.
Юк, беркайчан да. Ә синең шулай ук иң зур хыялларыңның берсе ул бит әле Татарстанның халык артисты булуымы? Менә аның өчен нәрсә эшләргә кирәк әйт әле. Ничә булыйсың? Аның өчен һәр көн эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Нәрсә эшләргә менә? Үз үстеңдә эшләргә дигән. Үз өстеңдә, мәсәлән, мин һәр көн йөгерәм. Дыхание буенча эшлим нәүбәтләп. Һәр көнне без егетләр белән репетициядә очрашабыз. Һәр көнне без нидер яңа җырлар барлыкка китерәбез. Бармы синең берәр кумирың татар эстрадасында? Кумир бар. Мин үзем дип әйтсәм, дөрес. Син үзеңнең кумирыңмы? Менә бит син теге башлап җибәрүче генә җырчымы, сиңа 20 яшь һәм синең уже фанатың бар. Һәм бу сиңа иң якын булган фанат. Рус эстрадасыннан мировой дөнья күләме. Димаш Кудайберген. Миңа калса бердән-бер. Концертына барган идеңме? Юк. Алайса син аның фанаты түгел инде. Менә теге бүгенге көндә, бүгенге заманда бит инде төрле һөнәрне үзләштереп карарга кирәк, әйме? Әгәр дә җырчы булудан тыш тагын син нинди һөнәр үзләштерә алар идең? Кем була алар идең? Миңа калса полиция яклап китер идем мин. Ничек нәкътә әлеге өлкә, шушы полиция өлкәсе? Белмим, яшь чактан ук аларга карап сокланам дип әйтим икән. Синең яшьтә булай булган име? Полиция хезмәткәрләрен карап сокланасың һәм шул вакытта артист булырга хыялланасың. Хәзер алга таба планнарың нинди? Менә син бит инде көллиятны тәмамладың, шулай бит алга таба нинди планнар? Мин әле тагын бер уку йортына кирдем бит әле. Сөйләгән алынтырында да шулай дип әйтеп куйдык. Кирдем бит әле. Кирдем Шаулыга, заводчикка, НКПУ. Анда мин укытучы яклап кирдем, татар теле, әдәбият һәм рус теле буенча. Ни өчен укытучы булырга? Бу минем тагын бер хыял. Әйбә дигән син бала чакта укытучыларга карап, полицияларга карап артист булырга хыялланасың. Сөйлә. Юк, минем әнием укытучы, һәм воспитатель, һәм апам да шул юлда бара. Һәм миңа калса мин дә андый белемне алырга тиеш. Димәк, син әгәр дә теге җырлап кына түгел, әле укыта да алачаксың, әйме? Татар теле укытучысы. Әдәбият һәм рус теле. Әдәбият булгач, син бит инде берәр шигырьләр дә белергә тиеш. Беләсеңме берәр шигырь? Беләм. Айда, сөйләп җибәр әле. Бер туктамый гел сагынып торам. Күккә менсәм, җирне сагынам. Җиргә төшсәм, күкне сагынам. Ши дошманнар, ятлар арасында үзебезнең этне сагынам. Калаларда сагынам авылны, җиңеллектә сагынам авырны, шелләләрдә сагынам салкынны, салкыннарда сагынам ялкынны. Иң ныгы, сине сагынам. Сине күргән көнне сагынам, бергә үткән төнне сагынам. Көне-төне сине сагынам. Әнгам Атнабаев шигыре белән Татарстанның халык артисты Ильяс Минхажев сезнең каршыгызда. Сагынам дип сөйләдең бит инде. Бармы ул менә син хәзер сөйләдең, уеңда шул сагына торган кеше, шул кыз? Мин бу сорауга җавап бирмим. Әйбәт. Ильяс, бармы синең берәр нинди тормышка ашкан хыялың? Менә әле син хыяллана, хәзер ул тормышка ашты. Әлбәттә бар. Нинди хыял? Мин Яңа йолдыз конкурсында финалисты. Аңлашылды. Күптән әле Яңа йолдыз проекты булмаганнан бирле үк, Ильяс шушы проектта катнашырга теләгән, хыялланган. Менә бит. Ильяс, менә без әле генә синең белән, гаиләң белән шәйләр иштек, әниең белән, әби бабай, апаң белән таныштык, шулай бит. Менә минем синнән сорыйсы килә әтиең турында. Син нәрсә дип әйтер идең шушы җавапка, шушы сорауга? Нәрсә дип әйтим? Вакытында ул безне ташлап китте һәм шул бүтән ул темага кайтасы килми. Син бу темага сөйләшәсең килми димәгеме? Аңлашылды. Димәк, син гаилә башлыгы урынына инде хәзер, шулай бит? Теге кирәк җирдә шугышы белән кагып, кирәк җирдә кирәк ярагын ясап, куя торган шөпшен ир егет индеме? Синең өчен менә син бит өйләнмәдем, өйләнәсе килә дип әйткән идең миңа кадр артындаймы? Ничек уйлыйсың, кайчанга булыр менә синеңчә идеал ир егет, егет кеше ничә яшьтә өйләнергә тиеш? Миңа калса яшьтә монда мөһим түгел, син үзең әзер икән, морально, финансово әзер икән, бәлки шул 25-ләр.
5 жылдан Ильясның тойына барыгыз да килегез. Нәкъ шушы күтәренке рухта югары нотада біз инде әкрен генә саубуллашабыз. Ильяс, зур рәхмәт сиңа. Шакыруңа тагын бер кат. А вот можешь рассказать что-то такое, что тебя беспокоит? Что меня беспокоит и волнует, можно сказать, это иногда в моей жизни на выступлениях появляется волнение. Но волнение должно быть, но оно должно быть до выступления. Но Так. на больших конкурсах оно может проявиться именно на самом моем выступлении. Это было как раз на кастинге у меня. Эмоции были у тебя... Подтекст был разный. Ты говоришь о том, что тебя беспокоит, о том, что тебя восхищает и так далее, а эмоциональный фон при этом один. Я вот сейчас специально смотрела на твои глаза, когда ты говорил про то, что беспокоит. Глаза были другие, а говоришь все время на улыбке. А это твои эмоции, да. Эмоции улыбки означают, что что-то, да, вот радость. Это такая натянутая маска улыбки. Глаза при этом же максимально, вот даже сейчас я вот вижу, что глаза максимально печальные даже трагичные. Поработаем давай с эмоциями. Сейчас, давай стоя теперь поработаем немного. Историю, которую ты сейчас рассказывал, любую причем, можно даже про волнение и про кастинги. Но давай возьмем 3 эмоции. Первая будет восхищение, вторая будет страх, третья будет, сейчас подумаю, давай печаль. Это очень хорошо получится, печаль. Печаль. Очень просто. Начинаешь с одной эмоции, например, с восхищения. Да, восхищение. Переходишь дальше, в середине на страх, и заканчиваешь на печали. Чтобы твои эмоции, которые есть у тебя, не соответствовали тексту. Иначе это такая упрощенная получается задача, да? А мы учимся эмоции подкладывать под другой текст. Давай только сделаем больше эмоций, потому что ты хорошо делаешь многие. Восхищение. Дальше пусть будет то же самое. Страх, печаль, злость, удивление, радость. Жили-были дед и баба. И дед посадил репку. А вытянуть-то они не могут. Вытянуть не могут. Ох, как страшно стало. Давай громче, хорошо? Да. То, что вот как страшно стало все. детки. Начал он тянуть. А репка-то не вытягивается. Пригласил он бабку. Тянут, потянут, а вытянуть-то и не могут. Пригласила бабка внучку. Тянут, потянут, вытянуть только и не могут. Пригласила внучка жучку. И... Так, что там было дальше? Злость. Придумывай, неважно. Тянут, потянут и вытянуть не могут. Пригласила жучка кошку. Тянут, потянут, а вытянуть не могут. Пригласили они мышку. Тянут все вместе и вытащили репку. Ну ты просто такой весь. Вот какая эмоция нам нужна. Злость. Подумай о чем-то, что тебя действительно злит. Не понарошку, а действительно. Даже что злит. Я понимаю, это заметно. Я и говорю, действительно злит. Вот придумай что-нибудь, не говори мне об этом, это будет твой секрет. Что тебя действительно так злит, что вызывает в себе настоящую эмоцию злости. Чтобы не было искушения при этом улыбаться. Вот прям вот разозлись. Жили-были дед и баба, и посадил дед репку. Выросла репка большая-пребольшая. Не могут они вытянуть эту репку. Тянет дед репку, вытянуть они не могут. А теперь давай добавим к этому еще злость такую открытую. Да я не просто в себя злюсь, а я готов просто сейчас все порвать, потому что я это ненавижу. Жестикуляцию нужно? Ну, конечно, нужно. И тут пригласил он бабушку. Они не могут вытащить вместе даже эту репку. Пригласили они внучку. Не могут они снова тянут, потянут и не могут вытянуть эту репку. И пригласили они жучку. Жучка, они не могут вытащить эту репку. И с кошкой они не смогли тоже вытащить репку. Молодец. Видишь, можешь.
Даже если считаешь, что ничего тебя в этой жизни не злит, такого не бывает. Даже самых одуванчиков какой-то образ пытаешься нам создать, чего-то да злит в этой жизни. И это возможность просто быть поэтому разным. Не обязательно сейчас, да, взять, но возможность реально понять, что есть то, что меня злит, есть то, что меня удивляет. Знаешь, сложнее всего взрослым людям, ну, таким уже больше 20-летним, больше 30-летним это придумать, особенно там, когда уже 50 плюс, 50 плюс, представить, а что меня удивляет. Ничего уже никого не удивляет. Все, молодец, спасибо тебе. Спасибо большое, очень интересно с тобой работать. Марсель такой прям мальчик-одуванчик. Это было понятно еще, когда были мастер-классы. Очень открытый, с желанием учиться, желанием выступать, очень добрый. И это как и очень большой плюс, так и может перерасти в минус. Во-первых, необходимо уметь быть разным, но я уверена, что все получится с этим, тем более мы это попробовали сейчас на занятии. И очень хороший есть внутри багаж, опыт, даже уже хоть и в 19 лет, для того, чтобы быть максимально и таким, и таким, и таким, и таким, и разным во всех окрасах, которые только возможны. Такой артист. Какие ты чувствуешь у тебя сложности, допустим, с тем же движением? Я плохо танцую. Да. Серьезно? Да. Хорошо. Ну, плохо танцую, понимаешь, танцем человек может гениально танцевать, да, просто, но он не может ничего передать, то есть у него будет только техника. Если ты не подключаешь к этому эмоции, да, свое внутро. Давай с тобой сейчас немножко попробуем поработать над этим. Представь, соответственно, вот у тебя песня, и сейчас мы попробуем ее проработать на уровне жестов и, соответственно, нашего тела. Ала юлдан явыға кеткен шақта Таңы жилінен тұман таралды. Хорошо. Смотри, что происходит. Когда ты начинаешь петь, у тебя твоя пластика не соответствует исполнению. Понимаешь? То есть здесь, вот в такой песне, в ней, опять же, в ней не надо лишних движений Муслима Магомаева или чего-то. Нет, это очень проникновенная тема. И если ты делаешь жест, то этот жест должен быть не просто как жест, да, а как действительно какой-то посыл. То есть какое-то очень скупое, но очень четкое. И, может быть, не сразу даже, не в начале песни. Вот попробуй сейчас ее же исполни. Вот, то есть ты же понимаешь, о чем она, да? О том, что люди уходят на войну. Что все это очень грустно, что это происходит, ну а что с этим поделать? Как ты к этому относишься? Вот представь, что все твое тело абсолютно, оно должно сейчас вот передать вот эту боль. Да? Давай попробуем. Ала юлдан явыға кеткен шақта Таңы жилінен тұман таралды. Ауыл башындағы құшынар атқа Отыларда бит бұрылып қарады. Хорошо, это было лучше, да? Только если второй раз, это было лишнее. Да. То есть вот ты первый раз сделал, да, вот сразу какая-то картинка в голове, я не совсем не могу перевести, но что-то у меня в голове сразу всплыло, какая-то картинка. Где-то там вдали. Вот. Вдали, да, вот, посмотрел, и вот прям можно эту руку медленно убирать, закрывать, сжать в кулак и опустить. И дальше уже продолжить петь вот с этой болью, да, что где-то там что-то происходит, кто-то ушел. Если мы перенесем это в движение, да, опять же, вот как ты себя ощущаешь? Ты этот солдат, который пошел, или что? То есть сейчас как бы ты поешь песню, все очень красиво, и если бы я не знал, что они солдаты шли на войну, я бы никогда не понял этого. Потому что
как бы не то, что даже голос, а вот твое тело, оно не выражает это немножко. Попробуй вот сейчас, опять же, так же, да? Но, может быть, даже ты в этой песне сейчас сделаешь паузу в каком-то моменте. Это не важно. Но вот увидь эту картину, почувствуй, вот, прям вот этим жестом передай, что вот они вот ушли, вот туман, он пошел. И вот прям как бы закрой себя от вот этой боли, что вот это происходит. Ну, попробуй. Ала юлдан явыға кеткен шақта Таңы жилінен тұман таралды Ауыл башындағы құшын аратқа Отларда бит бұрылып қарады Очень, вот сейчас вот это было точно. Вот этот жест, он передал вот эту какую-то твою боль внутреннюю, да, твое состояние. Ты закрыл глаза, ты чего-то, у тебя сразу потел. Дальше опять решил руку сделать, но нет, уже не надо, да? Уже не то. Вот всегда помни о том, что движение, наше существование на сцене, да, если это какое-то динамичное движение, это одно. Если вот та песня, которую ты мне сейчас сделал, это другая. Сейчас сделаем просто такое упражнение, чтобы наше тело вбрасывалось из положения в положение. Представь, что у нас есть с тобой два состояния. Первое состояние тела – это жидкое, это подвижное, это типа пружинка такая, да, постоянная какая-то. Второе состояние максимально собранное. Максимальное натяжение, максимально робот, камень, все что угодно. Я буду эти состояния сам менять. Приготовились? Жидкое. Твердое. Ноги тоже твердые, прям да, максимально. Жидкое. Твердое. Жидкое. Твердое. Хорошо, расслабься. Отлично. То есть, для чего мы это сделали? Чтобы ты понимал, что, опять же, ты же на сцене, ты как бы артист, а для артиста очень важно это максимально быстро впрыгивать в какие-то обстоятельства. Но если, допустим, это какая-то проникновенная, да, тема вот, по поводу того, что мне сейчас пел, попытайся наоборот, движений меньше, но они очень точные. Вот ты вот это сделал, вот это было очень классно. То есть это было прям туда. Помни об этом, и все будет хорошо. Участник Радив, он мне показался еще на уроке интересным таким конкурсантом, человеком. Почему? Ну, потому что у него очень интересная, очень хорошая фактура. И он может многое. Единственное, что опять же происходит та же самая штука иногда, что немножечко физика движения не соответствует тому, что ребята поют. Вот даже на примере Радива. Да? То что я могу посоветовать в этом? Я могу посоветовать только одно. Сначала понять, максимально понять, о чем ты поешь, не просто словами, а вот именно эмоционально, как ты переживаешь ту или иную песню. И только потом попытаться использовать уже пластику, какие-то движения. Тогда не устану это повторять, тогда это будет читаться, тогда это будет точно, точнее, вот, потому что как только он сделал вот жест, четкий жест, это сразу было заметно. Сәхнәдә дә спорттагы кебек һәр чак тонуста булырга кирәк. Юкса конкуренция дигән дулкын сине шоу-бизнес дөньясыннан чыгарып ташларга да мөмкин. Кем нинди формада, конкурсантлар да җыелып көч сынашырга булды. Бергәләп күзәттек.
Зур сәламнәр сезгә. Курку хисе барыбызга да хас әйбер, ә инде артист кешегә әлеге хис тагы да зур йогынты ясый. Шуңа күрә аның белән көрәшергә кирәк. Һәм без бүгін Ахмат көрәшчеләр клубында катнашучыларга клубның тренерлар составы 1-2 алымга да өйрәтер. Ничек булыр? Бергәләп карыйк. Всем привет, меня зовут Тигран, я мастер по кикбоксу, и мы сегодня проведем тренировочку, отработаем удары рук, ног. Я вам покажу, сначала растянемся, разминку небольшую проведем. Давайте начнем с рук. Разминку закончили. Сейчас мы все станем в боевую стойку. Вот, слушай меня внимательно. Ноги на уровне плеч. Правая ручка. Вот. Левая рука здесь. Вот глаз, вот ваш прицел. Получается вот. Я вам сейчас подойду, каждому пока покажу. Движение такое. Будем работать левой ручкой. Движение такое. Так. Раз. Раз. Хорошо. Теперь мы бьем 2 удара. Двоечка идет левой, правой. Это получается движение такое. Раз, два. Попробовали? Левой, как мы били изначально левой рукой, то же самое. Раз, левый уходит, правой. Пам. Ударом не оставайтесь. Да, да, вот так, хорошо. Раз. Отлично. 2. Хорошо. 3. Да, все, поработали хорошо. Сейчас оденем перчатки, поработаем на ринге. По 2 пары будем выходить. Артур, я там в ринге будем, мы по 2 человека будем забирать. Поднимай. Во. Вот так. Вот так. Раз, два. Вот. Боком встань. Боком. Вот так. Левый, да? Вот так. Раз. Левый, да? Вот так. Раз. Хорошо. Раз. Давай, правый. Корпус не работает. Левый. Не заряжай. Подбородок, кстати, я уже успею тебе. Бам, в конце нажимай кулак. Раз, вот так, вернул. Раз, вернул. Да, дальше. Раз. Вернул. Отлично, вот так вот. Хорошо. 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 2 удара, да, хорошо. Раз, два. Раз, два. Хорошо. Раз. Хорошо. Раз, два. Раз, два. Пошли, работа, свобода. Защита, Артур. Давай 5 секунд, давай, 4, 3, 2. Единогласное решение судей побеждает Гюзель. Siz Яңа Йолдыз реалити шоуның бүген 9-нчы сериясын карадыгыз. Нәкъ бер атнадан кабат TMTV телеканалында күрешербез. Атна дәвамында безнең социаль челтәрләр аша сез конкурсантларыбызның яңалыкларын карап, белеп бара аласыз. Бергә булыйк, исәнлектә күрешик. Якыннарыгызны һәм үзегезне саклагыз.